Сез бит татар халкын яба алмыйсыз. Бөтен җәмәгать оешмаларын бетерделәр, берсе калмады. Татарның мәгарифен бетерделәр, тарихын бетерделәр, хәзер телен бетерделәр, инде хәзер бердән-бер җәмәгать оешмасын аны да бетерергә тырышалар. Шул гына. Политика жестко развернулась на подавление региональных центров самостийности. То есть, ну, этому предшествовали такие события, как Хабаровский, там, Воронеже вот сейчас, там, Куштау, Шиес, да? И сейчас начали просто давить конкретно все вот центры самостийности региональные, которые они существуют. Они в качестве экстремизма рассматривают критику в адрес национальной политики государства и критику в адрес правоохранительных органов. Но это уже ни в какие ворота, это фактически они расписываются в политических репрессиях. Бөтен татар дөньясы белсен. Менә бу татар бердән-бер 89 елдан эшләп килә торган татар оешмасын ябырга маташалар. Әлбәттә, бу мөмкин түгел. Мин моны уйлыйм. Бу берничек тә мөмкин түгел. Сез бит татар халкын яба алмыйсыз. Сез татар ничек татар халкын ябмакчы буласыз? Бу Фәритнең сүзен өстәп әйтәм. Бердән-бер бирегә менә шу теге эчендәге Ядреный Россиягә һәм теге менә бу дәүләтнең, прокуратураның махсус оештырылган җәмәгать оешмалары түгел, бу халык белән оештырган, чынлап та халык оештырган җәмәгать оешмасы. Ул бер конгрессны бит инде ул ничек оештырганнарын бик яхшы беләсез. Кем бу эшне оештырды, кемгә кирәк иде, кем аның уставын язган шикелле мин беләм, хәтта аның. Ә безнең оешманы халык оештырды. Бу оешманы берничек тә халык оештырды, халыктан башка беркем дә ябарга тиеш түгел.